Исәмесез балалар, бүген без сезнең белән дәрестә төп теманы үтеп чыгачакбыз. Товар алмашу, сәүдә һәм реклама. Сез инде алмашу турында ишеткәнегез бардыр инде. Әмма дә ләкин алмашуның өстенлеге нәрсәдә? Әйдәгез моны тирәнрәк үтеп китик. Алмашуның өстенлеге нәрсәдә? Беренчедән, кешегә бар нәрсәне үзенә табарга яисә җитештерергә кирәкми. Икенчедән, нәтиҗә буларак төрле уңайлыклардан күбрәк файдалану мөмкинлеге туа. Әлеге хәл кешеләргә алмашуны икътисади эшчәнлектә киң файдаланырга этәргеч бирә. Алмашу барып чыксын өчен кешеләргә нәрсә эшләргә кирәк? Башта икътисади хәзинә дип санала торган товар җитештерергә, аннары шуны сатуга куярга, ягъни товар итәргә кирәк. Теләсә нинди продукция товар булсын өчен, ул ике төрле сыйнфатка ия булырга тиеш. Куллану кыйммәтле, ягъни товарның кешеләргә кирәклеге, файдалы булуын, алмашу кыйммәтле, ягъни башка продуктларга алмаштыру мөмкинлеге. Кыйммәт товарның затлылыгын һәм аның файдалылыгын билгеләү чарасы. Мәсәлән, пластмасс һәм металл корпусы сәгатьләренең кулланучыларга хезмәт итү ягыннан кыйммәте бер үк төрле. Әмма аларның алмашу ягыннан кыйммәте аерыла. Бер бөтен ипинең алмашу кыйммәте бер капчык бәрәңге чипсының алмашу кыйммәте белән үк бер үк. Әмма аларның куллану кыйммәте һәр икесенеке ике төрле. Сиңа әлбәттә алмашырга туры килгәндер инде. Әйтик, син карандашны бөтергечкә алмаштырасың. Хәзер велосипедыңны компакт дискка алмаштырдың дип күз алдыңа китер. Мондый алмашуны тәңгәл һәм гадел дип әйтеп буламы? Юктыр. Мөгаен, чөнки алмашкан әйберләрнең бәясе төрле. Товарның бәясе аның акчага күчереп санала торган кыйммәте. Алмашуда төп шартларының берсе алмашына торган әйберләрнең бәяләре, файдалылыклары якынча бер тигез була. Моның өчен алмаштыра торган әйберләрнең кыйммәтен белергә һәм аны бер үк төрле берләмекләрдә үлчәргә кирәк. Иң борынгы заманнан бирле җәмгыятьтә бартер, бер әйберне башка бер әйбергә натуральләшә алушы булган. Мондый алмашуда акча кирәкми. Бартер безнең көннәргә кадәр килеп җиткән. Натураль хуҗалык кебек үк алда җитди кимчелекләре булган борынгылык калдыгы уңайсызлыклар тудыра. Алмашу вариантларын табуга күп вакыт сарыф итәргә туры киләчәк. Һәр чакта тәңгәл һәм гадел булмый. Шуңа күрә хәзерге заман икътисадына базар хуҗалыгы һәм акча кулланып алмашу өстенлек итә. Аларның барысында акча алмаштыра алганлыктан төрле товарларның кыйммәтен акча ярдәмендә билгеләләр. Мондый акчалата бәяләү алмашу вакытында төрле товарларны чагыштыру мөмкинлеге бирә һәм нәтиҗәле карар кабул итүне җиңеләйтә. Башка товарлар өчен аларның кыйммәттән бәяләү чарасы булу белән бер рәттән акча әйләнеше тәэмин итә торган чара да булып тора. Алмашу барышында арадашчы товар ролен үти. Акчаның бу функциясе өчен аны теләсә нинди башка товарга алмаштыруның җиңеллеге һәм тизлеге әһәмияткә ия. Акча кулланганда товар җитештерүченең үз товарын бүген сатарга, кирәкле чималны бары бер көннән, бер айдан сатып алырга, үз товарын бер урында сатарга, үзенә кирәклесен икенче урында алырга мөмкинлеге бар. Әйләнеш чарасы буларак алмашу барышында акча, вакыт һәм урын ягыннан чикләүләргә бәйле булмый. Җитештерү өлкәсендә алмашуда товарлар куллануда һәм хезмәт күрсәтүдә чагылыш тапкан барлык икътисади мөнәсәбәтләр базар дип атала. Бу сезнең тагын бер һәркемгә таныш мәгънәсе бар. Товарлар сатыла һәм алына торган урынны да шулай атыйлар. Базар үз эшчәнлекләренең нәтиҗәсе белән алмашучы икътисади яктан мөстәкил җитештерүчеләрне берләштерә. Базар хуҗалыгы шартларында сатучылар ирекле төстә бәя билгели, сатып алучылар сайлау хукукына, ягъни товарны куелган бәя белән сатып алу яисә алмау ирегенә ия була. Базарның төп принцибы алыш, биреш, сатучыга да, алучыга да файдалы булырга тиеш. Сатып алучы кирәкле товарларга ихтыяҗын үзе өчен мөмкин кадәр отышлырак итеп канәгатьләндерергә тырыша. Җитештерүче аның ихтыяҗларын күздә тотып, кешеләргә кирәкле булган товарларын күбрәк җитештерергә һәм хезмәтләр күрсәтергә омтыла. Әйдәгез әле балалар, хәзер сәүдә турында сөйләшеп китик. Товарларны һәм хезмәт күрсәтүләрне даими алмашып тору кешенең икътисади эшчәнлеге һәм хезмәттәшлеген тагын бер төре сәүдә барлыкка килүгә нигез булып тора. Сәүдә товарлар сату алу юлы белән реализацияларына торган хуҗалык тармагы. Ул товар җитештерүчеләрне һәм аларны товарларын турыдан-туры кулланучыларны, кешеләрне һәм предприятиеләрне илнең бердәм хуҗалыгына берләштерергә мөмкинлек бирә. Сәүдә ни сәбәпле барлыкка килгән?
Кешеләр үз ихтыяҗларын канәгатьләндерү өчен мөмкин булганча күбрәк төрле товарлардан һәм хезмәтләрдән файдаланырга телиләр. Әмма аларның һәрберсе шикләнгән төрдәге продукцияне генә җитештерә ала. Сәүдә бу каршылыкны хәл итү мөмкинлеге бирә дә инде. Кешеләр акрынлап аның өстенлекләрен аңлап алалар. Сәүдә итү мөмкинлеге аларга мул тормышка юл ача. Хәзерге заман сәүдә оешмалары кулланучылар ихтыяҗларын күбрәк канәгатьләндерү өчен яхшырак ысуллары табырга тырышалар. Балалар, ә сез моны ишеткәнегез бармы? Реклама сәүдәнең этәргече. Сиңа әлеге гыйбарә таныштыр. Бу чынлап та шулаймы? Әйдәгез, ачыклап кертик. Реклама латинча сүзеннән кычкырып әйтәм дигәнне аңлата. Товарны яисә хезмәт күрсәтүне сату максатыннан аларның куллану үзенчәлекләре турында мәгълүмат бирү. Телдән һәм язма рекламалары борынгы Греция һәм борынгы Римда ук барлыкка килгән. Урта гасырларда шәһәрләрдә яшәүчеләр икмәк пешерүче яисә күрсәтүләр турында ничек мәгълүмат алганнарын искә төшерик. Заманча реклама Америка Кушма Штатларында барлыкка килгән. Анда 19 гасырда рекламаның мөстәкыйль эшчәнлек төренә әверелдерелгән реклама агентлыклары ачылган. Бүген реклама табыш китерә торган бизнес, икътисадның бер тармагы. Монда төрле белгечләр, рәссамнар, инженерлар, артистлар һәм башкалар хезмәт куя, һәм барлык заманча мәгълүмат чаралары, матбугат, телевидение, радио, интернет файдаланыла. Реклама, элмәк тау-таулар, щитлар, төсле утлар белән янган язулар хәзерге шәһәрләрнең аерылгысыз бер өлешенә әйләнә. Әгәр син интернеттан файдаланасың икән, әлбәттә интернет кибетләр һәм электрон реклама белән таныш инде. Аның үзенчәлекләре һәм товарларны кулланучыларга җиткерү мөмкинлеге бар. Мәсәлән, сатучы үз товарлары һәм күрсәтә торган хезмәтләре турында төрледән-төрле реклама бирә ала. Өстәвенә әле үз рекламасында видео һәм музыка файдаланып, аны тагын да кызыклырак һәм үтемлерәк итә ала. Кулланучыга мондый реклама үзенә чынлап та кирәкле әйберләрне сайлап алырга мөмкинлек бирә. Аннары ул өеннән чыкмыйча гына заказ ясап товар китерүне оештыра ала. Рекламада җитештерүчеләрнең кулланучыларга мөрәҗәгать итүенең төрле усулларының һәм бер үк вакытта берничә максатны күз алдына тоталар. Мәгълүмат, яңа товар турында аның файдалану биргән өстенлекләрен тасвирлап, сөйләп бирү, фирманың образын тудыру, товарларның кайсына булса да өстенлек бирергә этәрү, инде мәгълүм товарның өстенлекләренә ышандыру, аның файдасына дәлилләр китерү, искә төшерү, мәгълүм товар турында да мәгълүматның онытылуына юл куймау. Товар җитештерүчеләр һәм сатучылар рекламага байтак акча тоталар. Сиңа МТС, 7 континент, Лукойл һәм башкалар компанияләрнең логотиплары таныштырмаган. Алар махсус рекламага хезмәтләре ачалар, агентлар яллыйлар, товар ярылыклары булдыралар. Сыйфатлы реклама җитештерүчеләргә генә түгел, кулланучыларга да кирәк. Кайчак рекламада дөреслеккә туры килми торган мәгълүмат бирелә. Кайбер эшкуарлар табышларын арттыру өчен үз товарлары турында ялган мәгълүматны бирәләр, аны яхшыртып бизәп күрсәтәләр. Газета, журналларга, интернетка кагыйдә буларак реклама мәгълүматның дөреслеккә туры килү-килмәве өчен җаваплылык йөкләнми. Шуңа да кулланучының рекламага үзлегеннән тәнкыйди бәя бирүче мөһим. Төрле чыганаклардан алынган мәгълүматны чагыштыру һәм бәяләү, махсуслаштырылган кибетләрдән өстәмә мәгълүмат алу, сатучы белгечләренең консультациясе, товарның документлары өйрәнү һәм башкалар аңа бу эштә ярдәм итәчәк. Кулланучыга үзенә үк реклама мәгълүматны зарарлы булуын бәяли белергә кирәк. Мәсәлән, алкогольле эчемлекләр, тәмәке рекламасы һәм башкалар. Балалар, дәресебезнең теория өлеше тәмам. Практик өлешендә күрешербез.